Давайте скажем, моя мама готовит суп лапшу. Мама любит сестренку. Ярата. Как будет гороховый суп? Сестренка. А братишка? Мен әйтеп китүемчә, безнең төркемнәребездә рус балалары да бар. Һәм иң беренчедән җиңелрәк телне разговорын телне баету. Һәм без башта инде шуның өстендә эшлибез, шул разговор буенча. Аннан соң инде шул серләрне белгәчтән соң әкренләп кенә менә шул берәр хәреф-хәрефләрне ятлыйбыз. Сразу грамматикага күчмибез. Менә шул өйрәнгән сүзләрне алар үзләренең диалогларына кыстыра башлыйлар, шул сүзләр белән шөгыльләнә башлыйлар. Һәм хәзерге вакытта алар диалоглары көннән-көн байый, татар телләребез, татар сүзләребез белән шул. Татар теле ул бит икенче урын мирдә занимат итә. Татар теле белән 2 миллион кеше владит итә, мин онытмасам. И вот чтобы шул бәйге, ну как бы шул, чтобы шул сан аска төшмәде. Ну, күтәрелсен өчен. А менә синең өчен татарча нәрсә кирәк ул? Минем балаларым татар телен белсен өчен. Әтиенең белән татарча сөйләшә өчен. Да, мин гаиләдә татарча сөйлим. Спасибо, как будет? Прости. Скажи, пожалуйста. Мин үзем бейергә яратам, һәм йырларга яратам. Һәм мин күбрәк башкорт һәм татар йырларын йырларга яратам. Бер җырны җырлап күрсәт әле. Ярай. Син әле беренче тапкыр киләсең монда? Әйе, беренче тапкыр милләтләр хазиналәрдә профиль сменасында мин беренче тапкыр. Тагын килергә теләр идеңме? Бик теләндем. Икенче елга мәсәлән тагын нәрсәләр булуын теләр идең син монда? Күбрәк татар телле дәресләре, остаханалар ише һәм ярышлар.